И вот еще одно нарушение у нас. Узган ел экология 2 айлыгы дәвамында шундай 4000 законсыз шүпшар ыйымы ачыкланган. Алар өчен штраф күләме 13 миллион сумнан артып китә. Инспекторлар быел бәлки хокук бузуу очраклары азрак булыр дигән өметтә. В этом году, да, действительно стало меньше обращений, потому что... Быел мөрәҗәгатьләр саны кимеде, чөнки без генә түгел, башка күзәтчелек органнары да тикшерү эшләрен алып бара. Менә монда калдыклар ыйымы дип хәбәр иткәннәр иде. Ул пычкы шүбә булып чыкты. Аннан зыян күп түгел. Хәзер әлеге җирнең хуҗасын ачыклау өчен Росреестрга гариза җибәрдек. В Росреестр будет сделан запрос для уточнения собственника земельного участка и даны предписания для устранения данного нарушения. Якын тирәдә эшләүчеләр сүзенә караганда, мондый ыйымнар биредә даими барлыкка килеп тора икән. Из города. Шәһәр эчендә агачларның ботакларын кисәләр, аннары аларны тураклагач монда алып килеп бушаталар. Кире килеп төяп тә китәләр. Көздән бирле шулай. Законсыз шүпшар ыйымнары караңгы һәм яшерен урыннарда гына барлыкка килми. Аларны көпә-көндез үзенең балкон астында да табырга мөмкин. Менә мисал өчен Гаврилов урамындагы әлеге шешәләрне тәрәзәләрдән генә ыргытканнар күрәсең, әлеге ыйымнарны фотога төшереп, халык контроле порталына урнаштыралар һәм соңгы ярты елда гына да инде әлеге порталга шундый 400 мөрәҗәгать килгән. Законсыз шүплекләргә каршы көрәш чаралары турында бүген министрлар кабинетында да сөйләштеләр. 1 апрельдән республикада санитар экология 2 айлыгы башлана. Инспекторлар вертолет белән генә дә 15 тапкыр тикшерүгә чыгачак. Аларның сүзләренә караганда, шүпшар ыйымнары гадәттә кеше күп йөри торган җирләрдә була. Бу балалар мәйданчыклары, парклар, ишегалды тирәләре. Моның өчен элек физик затларга 3000-гә кадәр, юридик затларга 100 000 сумнан башлап штраф яны иде. Быел административ хокук бузулар кодексына үзгәрешләр кертелгәч, вәзгыять бераз үзгәрә. Говорить о тех мероприятиях, которые будут проводиться в рамках нынешнего санитарно-экологического двухмесячника. Быел санитар экология 2 айлыгы вакытында кисәтү чараларына басым ясаячакбыз. Законда юридик зат белән элемтәгә кермичә генә тикшерүләр каралган. Инспекторлар карап тикшереп кайтканнан соң предприятие җитәкчеләренә хилафлыкларны бетерү буенча таләпләрне җиткерәчәк. Аны төзәтү өчен вакыт бирелә. Быел Татарстанда санитар 2 айлыктан тыш табигатьне саклауга юнәлдерелгән тагын 30дан артык чара уздырылачак. Моның өчен республика бюджетыннан 600 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Бу эчә торган җир асты суларын ачыклау, баткан судноларны чыгару, юынтык суларны чистартучы корылмаларны төзекләндерү. Илдәге икътисади вәзгыять нинди генә булуга карамастан, барлык федераль һәм илкүләм проектлар тормышка ашырылачак, диде тармак министры. Төп бурыч безнең халык өчен эшләргә. Безне мин сөйләдем, кешеләр өчен тырышырга тиеш. Без шундый обществода яшибез, без үзебезнең арттан тагын үзгә кешеләрне, үзебез белән бергә тагын алып барырга тиеш. Елганы тигезлебезме, турлыбызмы, или свалканы рекультивация ясыйбызмы, үз халык өчен эшләнә. И дальше халык өчен эшләнергә тиеш. Димәк, инде 2 көннән республикада зур әмәм санитар чистарту 2 айлыгы башлана. Аңа мәктәп укучылары, җирле үзидарәләр, оешма хезмәткәрләре кушылачак. Дәүләт инспекторлары гадәттәгечә тимер юл буйларын, су объектлары, зоналарын тикшерергә җыена. Рания Абдрахманова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.